Dostlar selam, men stilist Галия Сафина һәм без сезнең белән бүген бик матурның чираттагы чыгарылышында. Бүгенге безнең тема башкорт халык аксессуарларын көндәлек тормышта яшүсмерләрнең образларында ничек кулланып булуы турында. Без сезнең белән бүген 4 образ җыячакбыз һәм хәзер мин үз яныма Амелияны чакырам. Амелия, киләлем. Амелияга без соңгы трендларга туры килгән образ җыйдык һәм монда без менә шундый матур башкорт аксессуарын кулландык. Без бу образда җылы итәк алдык, кыска итәк, бик матур ак кофта һәм шундый карамель төсендәге жакет. Шулай ук бу образны без тупаз бежевый төстәге ботинка белән тулландырдык. Амелия, әйдә образны күрсәтәле. Шулай ук без бу образга аксыл төстәге пәлтә яки пуховик киеп җибәрә алабыз салкын кышкы көннәрдә. Мин бу образга хәзер шундый сумкадагын өстәп китәм. Менә шушындый сумкалар хәзер безнең бик тә актуаль. Дуслар, сез шушы образ белән дусларыгыз белән бүләк итәргә, кафеларга, рестораннарга, укырга һәм эшкә дәгән йөри аласыз. Дуслар, без сезнең белән хәзер икенче образыбызны карап китәбез. Амелияда соңгы көзге трендларга туры килгән яшел ачык костюм. Без бу костюмга бик тә матур ак топ алдык и кара төстәге тупаз ботинка кигездек. Шулай ук бу образның үзенчәлеге булып башкорт халык алкалары тора. Игътибар итсәгез, бу алкадагы яшел таш безнең костюм төсе белән бик тәген килешеп тора. Шулай ук бу образның тагын бер үзенчәлеге булып, ул бик тә ачык, яркий. Һәм бу самодостаточный костюм. Монда безнең бүтән яркий элементлар булмаска тиеш. Амелия. Шулай ук без хәзер бу костюмга менә шундый бәләкәй генә матур сумка өстәп китәбез. Мин бу костюмга кара төстәге пәлтә кигезер идем яки кара төстәге пуховик. Дуслар, без сезнең белән хәзер 3нче образыбызны карап китәбез. Амелия. Амелияга без женственный сыры төстәге күлмәк алдык. Һәм без бу күлмәкне башкорт аксессуарлары белән тулландырып җибәрдек. Без бу образда менә шундый матур чулпаны күреп китәбез һәм күлмәктә менә шундый башкорт аксессуары. Шулай ук безнең зәңгәр төс сыры төс белән бик тәген яхшы сочетация итә. Амелия, әйдә образны күрсәтеп китик әле. Салкын кышкы көннәрдә сез бу образга пәлтә өстәп җибәрә аласыз. Кара пәлтә көзге кышкы сезонның базовый элементы. Ничек сезгә, дуслар? Без сезнең белән хәзер соңгы образыбызны карап китәбез. Амелия. Соңгы образны без базовый төсләрдән җыйдык. Бу шундый комфортный, биттәнгә бик тә рәхәт җылы
свитер һәм шулай ук без монда карго шалбарын алдык. Хәзер карго шалбарлары бу сезонда бик тә актуаль. Шулай ук бу образның үзенчәлеге итеп без башкорт аксессуарын кулландык. Бу аксессуарның исеме Хәситә. Элек борынгы хатын-кызлар үзләренә сумочка тагып йөрер өчен менә шундый Хәситәне уйлап тапканнар. Бу элемент, игътибар итсәгез, бу сумочка. Амелияда образны күрсәтеп китәлем. Мондый уютный, комфортный образга без шулай ук кепка дагын өстәп китәчәкбез. Игътибар итсәгез, безнең бу өстәлдә кепка һәм сумочка. Менә мондый җылы кепкалар хәзер шулай ук трендта. Амелияда үзегезме? Мин бу сумканы инде сезгә күрсәткән идем. Дуслар, безнең ачык төстәге монохромный образ килеп чыкты. Бундай образда сез дусларыгыз белән прогулкаларга, кафеларга, рестораннарга йөри аласыз. Шулай ук бу образга без ачык төстәге пуховик һәм пәлтә дә өстәп китә алабыз. Менә шуның белән дуслар, безнең бүгенге чыгарылыш ахырына якынлашты. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә Гамма кибетенә, алар безгә шундый матур образлар биргәннәре өчен. Һәм шулай ук Залесный мәдәният йортына безгә башкорт аксессуарларын биргәннәре өчен бик зур рәхмәт. Дуслар, комментарийлар көтеп калабыз. Кайсы образ сезгә күбрәк ошады? Языгыз. Сау булыгыз.